4 майда Жиңу паркында урнаштырылган шушы мәхәббәт һәйкәл иртәгә ачылачак. Аны 3 ай дәвамында Смоленскида иҗат итәләр. Эш барышына коронавирус та үз төзәтмәләрен керткән. Особых сложностей не было. Эш бик тиз җиңел барды. Бер ай макетны зурайттык. Һәр көн өчен план төзеп куя идек. 6 кеше бергәләшеп хезмәт куйдык. 2нче айда сын ясадык. 3нчесендә аны бакырдан куйдык. Анысы үз изоляция вакытына туры килде. Бакырдан сын куючылар ябык предприятиедә эшләде. Һәйкәл якташыбыз Гази Захитов образында ясалган. Аны төгәл итеп чагылдыру өчен авторлар ниләр эшли? Изучили все, что есть. Интернетта булган барлык мәгълүматны карап чыктык. Казан шәһәре архивында булган материалларны өйрәндек. Гази Захитов чын каһарман. Аның яуда күрсәткән батырлыгы гына түгел, сугыштан соңгы тормышы да игътибарга лаек. Илдә совет солдатына багышланган һәйкәлләр бихисап, ничә икәнен түгел генә әйтеп тә булмый, әмма Казандагысының үз йөзе. В момент установки знамени Рейхстагка җиңү әләмен кодаганда солдатның да, көрәштәшләренең дә карашы мондый тыныч булмагандыр дип уйлыйм. Чөнки ул хәлләр ут эчендә барган бит. Рейхстагны алганнан соң төшерелгән фотоларда да күренеп тора. Аның хәле авыр. Шуңа да каһарманның йөзе тыныч вакытта нинди булганын үзебез күз алдына китереп эшләдек. Петропавловск-Камчатскидан Валдайга кадәр Никита Мазаев сыннарын Башкортстанның Стәрлетамак шәһәрендә дә, Белгородта, Прохоровкадагы бәрелеш урынында да күрергә була. Ройля Вәлиуллина, Алмазиядинов, Яңа Гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.